Уйнагыз гармоннар фестивале милли көйләребез иң күп яңгыраган бәйрәм. Шуңа да ел сайын монда милләттәшләребез мәйдан тутырып килә. Bütün нәрсәне онытып, шул җырларны тыңлыйсың, аларга кушылып җырлыйсың. Bütün кайгыларын оныттылар. Татар халкының матур шушы көйләрен ишетергә дип бергәләшеп елда шушында очрашабыз. Бу фестиваль иң оста гармончыларның очрашу урыны. Халык көйләрен күмәкләшеп уйныйлар. Алар кайдан гына килмәгән. Санкт-Петербург, Төмән, хәтта Белоруссиядән да. Бу түгәрәк уен Гомумроссия татар фольклоры фестивале катнашучылары. 300 гармончы башкала урамнарын урый. Камал театрыннан алып Бауман урамы аша Казан кирмәненә кадәр юлны җырлап узалар. Тальян гармон көенә урам әйләне ул татар халкының борынгыдан килгән гырыф гадәте. Һәм менә бүген гармончылар парадын шушы омтылып барган традицияләребезне искә төшерә һәм республика көненең милли бизәге булып тора. Күпмекче тукта, барлык эшләрне ташлап, халык җыйган Казаннан. Инде һәрберсе шулай итеп үзләре гармонны яраткан, безгә дә бик күңелле. Киләсе елга да катнашырга да хыялланам, Алла берсә исән сау булсак. Бу чын мәгънәсендә милләтне күтәрә торган бер чара. Гармончылар парадына меңләгән кеше кушыла, тукталыш ясап, бер биеп тә алалар. Бик күңелле, бик рәхәт, тагын бер тапкыр татарлар, бөтенебез бергә очраштык. Рәхмәт. Казаныбыз матур, бәхетлек барлыкта яшибез, шатлык безгә, бик зур шатлык. Гармончылар йөрешен быел 2нче тапкыр Татарстанның атказанган артисты Фирдүс Тямаев җитәкли. Бу хисне аңлатып булмый. Бу бәясез, монарга бәя юк. Илнең иң оста гармончылары һәм җырның сөючеләр Казан кирмәненә кадәр барып җитте. Монда бәйрәм кичкә кадәр гөрләде. Фирүзә Мәҗитова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.